Узган сейшембеде Башкортостан Республикасы Хөкүмәте премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы министры Илшат Фазрахманов эш сәфәре белән Илештә булып, районның икътисади финанс хәле, авыл хуҗалыгы оешма предприятиеләре, атап әйткәндә республика хөкүмәтендә инвест сәгать утырышында хуплау алган зур проектның тормышка ашырылуы белән якыннан танышты. Мәртәбәле кунакны муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мостафин озатып йөрде. Министрның беренче тукталышы урожай токымчылык заводы җәмгыятенең әлеге проект нигезендә яңа технологиялар буенча төзелгән сөтчелек комплексында булып, сөт саву залы, 1600 баш малга исәпләнгән сыерлар һәм 800 башка исәпләнгән бозаулар корпусларын карады. Сөт саву залында көтү белән идарә итү буенча дөньяның иң яхшыларының берсе Эфи Milk Израиль җиһазлары урнаштырылган. Система һәр сыерның хәлен автомат рәвештә күзәтеп тора. Малларның аягына система дип саналган беләзек беркетелгән. Моннан тыш сыер саву залында һәр саву станогында мини-лаборатория куелган. Ул электр үткәргечләре һәм сөтнең башка күрсәткечләрен билгели. Алар буенча ветеринария врачлары һәм тормакның башка белгечләре авыруларны иртә стадияда, әйтик, маститны билгели алалар. Бу үз чиратында клиник чагылыш барлыкка килгәнче алдан чаралар күрергә мөмкинлек бирә. Шулай ук система малларны ясалма орлыкландыру вакытын, һәр сыердан сөт күләмен билгели. Әйтергә кирәк, җәмгыять сөт тапшыру буенча районда беренчелекне бирми, һәр вакыт лидерлар рәтендә. Бүгенге җәмгыятьтә көндәлек 247 центнер сөт савып алына. Аратаба Илшат Илдусулы Куйбышев исемендәге кооперативта булды. Биредә 1200 башка исәпләнгән сөт комплексы төзелеп килә. Бу көнне кооператив сөт саву залын эшләтеп җибәрде. Хуҗалык рәисе Вадим Авзалов сүзләренә караганда, әлеге проектны тормышка ашыру 3 этапта башкарылып, барлыгы 503 миллион сум средства юнәлтелә. 5 декабря 2019 года мы были у главы республики на инвестчасе с инвестпроектом строительства молочно-товарной фермы на 1200 голов. Мы получили одобрение и начали в 2019 году земляные работы. В 2020 году начали строительные работы, разделили проект на 3 этапа, 2020, 2021, 2022 года. Общая проектная стоимость 503 миллиона. На полную мощность выходим в конце 2022 года. Сегодняшний день мы запустили первый коровник с доильным залом. Планируем с каждой коровы доить 25 литров. Дополнительные рабочие места 14 человек. Хочется сказать большое спасибо нашему правительству, Минсельхозу, главе республики за такой проект. И этот проект нам дает дальше двигаться, развиваться, выпускать качественную продукцию. Илшат Фазрахманов район җитәкчелеге белән әңгәмә корып, әлеге проектны республикада тормышка ашырылучы иң очсыз, иң сыйфатлысы дип билгеләде. Сәфәр азагында илешләрнең эшенә югары баһа биреп, районның республика күләмендә алдынгылар сафында булуын мактап телгә алды. Сегодня мы запустили очередную нашу индустриальную ферму. Значит, для сравнения, если в старой ферме продуктивность коров была это около 15-16 литров, переход того же скота и будущих нителей, вот мы сегодня уже видим 25-26 килограмм на корову ежесуточно. Это, конечно, достаточно хороший результат, но и, соответственно, отбиваемость этой фермы будет там около 5-6 лет. Необходимо, конечно, у нас по всей республике выстраивать именно вот такие индустриальные фермы. Таких у нас запланировано более 20 в ближайшие 5 лет. И вот у нас получается результат. Это, скажем так, самая дешевая по цене ферма, но очень высокотехнологичная, очень высокопроизводительная.